сугыш чоры җырларын башкардылар, ил тарихы буенча сорауларга җавап бирделәр, шулай ук хәрби спорт ярышларында да көч сынаштылар. Яшьләр үзәгендәге Казан авиация техник коллегияте филиалының беренче курс студентларыннан 3 командасы җыелды. Тест биремнәреннән тыш, алар вакытка саклагыч костюм киделәр, тартылдылар, автомат сүтеп чыдылар. Биредә Арим командасы командиры иң яхшысы булды. Я учился в кадетской школе, 17 секунд рекорд был. Сегодня с каким настроем? С таким же настроем, чтобы 17 секунд такой же был рекорд. Может, на 15 рассчитываю. Барлык сынаулар нәтиҗәләре буенча Алексей үз командасын беренче урынга китерде. Мактау пьедесталының икенче баскычында Тайфун командасы, өченчедә Титаннар. Хәрби патриотик эш буенча дәресләрдә куллану өчен барлык командаларга да истәлекле бүләкләр тапшырылды. Мы немножко протестировали этих ребят, у них имеются проблемы и по вопросам медицинской подготовки, по вопросам истории Отечества. Но и, к сожалению, вот из-за отсутствия материальной базы в полном объеме немножко хромают и вот такие конкурсы военно-тактические, военно-спортивные. Поэтому мы пытаемся вот в ближайшее время это все наверстать.